Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Түләкләр шыршысы, активларны бүләкләү тантанасы һәм нәтиҗәләр. Ознакайлылар узып баручы елга йомгак ясый. Бик күп халык ярдәм итте. Менә шушы бәйрәмдә катнашырга, матур елкалар бизәшергә, хуҗалыклар, бик күп хуҗалыклар инде үзләренең ихаталарын матур иттереп бизәделәр. Мирасны саклап, бөгелмәдә экспертлар фикерләшеп, тәҗрибә һәм планнар белән уртаклашты. Шушы булган традицияларны киләчәктә балаларыбызга тапшыра алсак иде дигән теләктә калам мин. Салкын тию сезоны кыза, иммунитетны ныгыту серләре. Для омоложения, для женщин, да, для восстановления, оздоровительные практики. Ознакайдар районның барлык оешма, предприятие һәм учреждениеләре җитәкчеләре катнашында киңәйтелгән киңәшмә узды. Анда узып баручы елда башкарылган эшләргә йомгак ясап, район һәм шәһәрне яңа елга бизәүдә актив катнашучылар бүләкләнде. Тулырак Эльмира Шәрифуллинада. Ел ахырында узган киңәшмә тылсымлы бәйрәм рухында башланып китте. Җитәкчеләр теләкләр чыршысы янында хыялларны чынга ашыруда үз өлешләрен кертте. Акциянең максаты авыр тормыш хәлендә калган балаларга ярдәм итү. Анда 17 яшькә кадәр булган балалар катнаша ала. Һәм бүген балаларның теләкләре кабул булачак. Кемгәдер өстәл уены яисә планшет кирәк, ә кемдер матур курчак турында хыяллана. Так, елка желаний. Азалия мечтает о смарт-часах. Еще у нас Айзат мечтает об игрушечном бластере. Обязательно вручим нашим детям, подарим на Новый год. Мечтает о настольном хоккее. Мечту исполним. Ислам, 13 лет. Так, мечтает о наушниках и плеере. Я думаю, что мечта Ислама сбудется. Ел дәвамында онлайн форматта узган киңәшмәләрдән соң җитәкчеләр бүген залда очраша. Район башлыгы Марсель Шайдуллин 2024 ел дәвамында район башкарган күмәк эшләр, мәдәни чаралар, тормышка ашырылган зур программаларны билгеләп узды. Киңәшмәдә шулай ук эчке эшләр бүлеге, сәламәтлек саклау, янгын куркынычсызлыгы хезмәтен яктырткан чыгышлар тыңланды. Район һәм республикада зур күрсәткечләргә ирешүчеләр, яңа елга мәйданнарны, ишек яны территорияләрен бизәүчеләр диплом һәм акчалата премияләр белән бүләкләнде. Безнең Берешевка авыл җирлегендә бик аз гына халык яшәсә дә, дибез инде хуҗалыклар аз булуга карамастан, яңа ел бәйрәменә быелгысы елда бик күбесе дәррәү кузгалып бәйрәмгә әзерләнделәр. Бик күп халык ярдәм итте. Менә шушы бәйрәмдә катнашырга, матур елкалар бизәшергә, хуҗалыклар, бик күп хуҗалыклар инде үзләренең ихаталарын матур иттереп бизәделәр. Аларның барсына да зур рәхмәт әйтәсем килә, форсаттан файдаланып, барыбызга да тазалык, шатлык. Уңышлы булды эшләребез. Куелган планнар бөтенесе дә үтәлде. Капремонт буенча, Татнефть буенча да бик зур рәхмәт безнең Марсель Зуфаровичка. Безгә ышанып эшләр биргән өчен без аны башкардык. Шул бөтенсендә яңа еллар белән, с наступающим. Яңа ел белән изге теләкләрен Кыш бабай белән Кар кызы да җиткерде. Ел тамамланып килә, без инде үзебезнең нәтиҗәләр ясаганда, менә барлык эшләребезне Аллага шөкер башкарып чыктык. Менә барлык программалар буенча эшләребезне башкарып чыктык. Бик зур рәхмәт рәисебезгә, Рустам Нургалеевичка, бик зур рәхмәт нефтьчеләребезгә, Наил Фатиш Магановка, аларның ярдәме белән шәһәребездә, Актүбәдә, авылларыбызда бик күп эшләнде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бөгелмәдә Татарстанның матди булмаган этно-мәдәни байлыгы объектлары белән эшләү буенча республика семинары булып узды. Техника йортында матди булмаган этно-мәдәни байлык объектларын сайлап алу һәм бәяләү буенча эксперт советы әгъзалары республиканың муниципаль районнарыннан кунаклар җыелды. Кунакларны фольклор ансамбльләре, Бөгелмә районы һөнәрчеләре, кул эше осталары күргәзмәсе каршы ала. Матди булмаган этно-мәдәни байлык объектлары белән эшләү буенча республика семинары үз муниципаль берәмлекләрендә бу юнәлеш белән шөгыльләнүче барлык белгечләрне бергә җыйды. Илмира Аюпова Мөслим районының Салавыз авыл мәдәнияте йорты директоры. Быел мәдәният министрлыгы грантына лаек булганнар. Моның өчен мәдәният йортында чабата үрү түгәрәге оештырганнар. Атнага 2 тапкыр балалар белән җыелабыз, өлкәннәребез дә җыела, балаларыбыз да җыела. Без инде чабаталар үрәбез, кәрзиннәр үрәбез, кагаз трубочкаларыннан инде балаларның кулларының мониторлыклары менә шушы нитселешен инде рәтләнсен, җиңел булсын, чтоб тал белән эшләгәндә аларның куллары җиңеләйсен дип эшлибез инде. Һәм менә шушы әйберне, шушы булган традицияларны киләчәктә балаларыбызга тапшыра алсак иде дигән теләктә калам мин. Традицияларны, гырыф-гадәтләрне саклап калу бу семинарның төп темасы. Бу өлкәдә республиканың мәдәният хезмәткәрләре генә түгел, чит төбәкләр белгечләре дә эш итә. Бөгелмәдә бер атна дәвамында Пермь өлкәсеннән килүчеләр фәнни экспедиция оештырган. Алар утырышта үз эшләренең нәтиҗәләрен күрсәтте. Пермь университетының фәнни институтын специалистлары килеп, җилекен бүгенге көнгә алар урысларны күбрәк өйрәнәләр иде. Икенче елга без татарларны да өйрәнергә планлаштырабыз. Матди булмаган этно-мәдәни байлык объектларын сайлап алу һәм бәяләү буенча эксперт советы утырышы докладлар белән чыгыш ясау һәм концерт программасы белән бәйләнеп барды. Фольклор ансамбльләр халык иҗатын үстерүгә керткән зур өлешләре өчен Таткульт ресурс центрның рәхмәт хатлары белән билгеләп үтелде. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кыш җиткәч, салкын тиеп авыручылар саны бермә-бер арта. Сулыш, юлы, салкын тию һәм башка авыруларны кисәтү өчен чыныгу белән шөгыльләнергә кирәк дип белгечләр. Актив рәвештә чыныгу һәм кышкы йөзү белән ничек шөгыльләнә башларга һәм аның кагыйдәләре бармы? Бу сорауларга җавапны калабызда узган чыныгу буенча республика фестивалендә эзләделәр. Это замедление и остановка, это активация, это трансформация. Чыныгу күптән түгел яңадан популярлаша башлады ди белгечләр. Һәм монда биология фәннәре кандидаты түбән температуралы факторның кеше организмына йогынтысы темасына фәнни монографияләр һәм мәкаләләр авторы Россия кышкы йөзү федерациясе вәкиле Татьяна Фишер хезмәтләре дә зур роль уйный. Катнашучылар өчен ул 2 лекция укыды. Чыныктыру гормональ булмаган терапевтик мөмкинлекләр чыганага һәм куркынычсыз салкын, стресс һәм антистресс темаларына. То есть у нас волна холода начинает захватывать. Бездә яңадан салкын, чыныгу, кышкы йөзү белән шөгыльләнү популярлаша башлады. Чыныгу ул яңа этап. Элек ул 20нче гасырда популяр иде һәм ул вакытта дәүләт дәрәҗәсендә җайга салынган. Ә хәзер чыныктыру милли күренешкә әйләнде. Они регулировались, наверное, на государственном уровне. А сейчас закаливание, оно стало, знаете, таким народным явлением. Татарстанның төрле районнарыннан килгән катнашучылар үз тәҗрибәләрен лекциядә бирелгән белемнәр белән берләштерделәр. Салкын һәм аның кешегә йогынтысы турында яңа мәгълүмат белделәр. Специально выделили день, чтобы этот очень, скажем, ценный специалист Без махсус шушы лекцияләр өчен көн булып чыгардык. Чөнки Әлмәт шәһәренең халкы һәм кунаклары өчен шушы белгечнең кадерле белемнәрен җиткерәсе килде. Кешеләр чыныгуның кеше тормышын озынайтып кына калмый, ә кызыклы итә икәнен дә аңласыннар өчен. Насыщеннее, интереснее. Бу очрашу кышкы йөзү буенча Татарстан Республикасының ачык чемпионатының дәвамы була. Вы знаете, вот эти лекции, они мне интересны тем, что, значит, я еще раз убедился в том, что должен быть комплексный подход к здоровью. Очрашу салкын су белән коену буенча мастер-класс белән дәвам итте. Беренче чиратта катнашучыларга белгеч лимфа системасы өчен файдалы практика һәм массаж мисаллары күрсәтте. Необходимо делать сухое растирание, сухое умывание, да? Сделать какие-то лимфодренажные практики для омоложения, для женщин, да? Для восстановления, оздоровительные практики. Дөрес сулышны исәпкә алып, лимфа системасын әзерләү өчен иң беренче чиратта суны эчкә салалар, аннары күкрәккә. Шуннан соң да башка салабыз. Шундый этап буенча эшләгәндә, организм стресска дучар булмый.
Когда мы обливались, то пошла прям энергия и как прям полет, да? И хочется еще продолжать это. То есть нет такого, что страшно и охота убежать. Наоборот, это весело, это интересно, это здорово, это радостно. Благодарю. Татьяна Александровна прям все это подробно, популярно, просто все это объяснила и разложила прям структурно по научным таким регалиям, скажем, по научной точке зрения. Я очень довольна, для меня это просто такой кладезь. Благодарю и, в общем, легкость, счастье, радость. Фестиваль ярдәмендә катнашучылар балалар чыныгы, салкын белән контакт вакытында ир-ат һәм хатын-кызларның физиологик үзенчәлекләре, салкын судан куркуны ничек җиңәргә һәм башка яңа мәгълүматлар белделәр. Алсу Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе һәм Әлмәттәге ачык остаханәләр белән берлектә «Мы с вами уже знакомы», без сезнең белән инде таныш күргәзмәсен ачтым. Ул ачык остаханәләрнең беренче сезоны нәтиҗәләрен күрсәтә. Бу хезмәтләр белән беренчеләрдән булып Рәдифә Нигъманова танышып кайтты. Без сезнең белән инде таныш. Югары нефть мәктәбе территориясендә әнә шушындый исем астында яңа күргәзмә эшли башлады. Аның авторлары Ачык остаханәләрдә эшләүче 8 резидент. Ярты ел дәвамында алар үзләренең әлмәтләр белән башкарылган уртак эшләрен бүген киң тамашачыга тәкъдим итә. Открытые мастерские – это новое пространство, первое в Альметьевске пространство для свободного творчества. Мы называем себя пространством для художников и единомышленников. Под нашей крышей собираются художники современные, творческие. Анна Гайбадуллина, Евгений Дерябин, Сергей Липицкий, Нина Эльминахметова, Ильнур Нураев, Даниэль Сергачев, Руслан Шакуров, Анелия Шарифуллина. Әлеге осталар Әлмәттәге ачык остаханәләрдә июнь аеннан бирле Әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары белән эшли. Фикердәшләрне берләштерә торган бу тирәлек проекттан Татнефть компаниясе Новь бюросы белән берлектә гамәлгә ашырды. Югары нефть мәктәбендәге күргәзмә әнә шул эшнең еллык нәтиҗәсе. Минем иң ошаган эш булды ул Елан агачта бик матур, бик күңелгә сыйдырган, бик матур итеп ясалган һәм күп эш кертелгән. Кечкенә шәһәрдә барысы да бер-берен бераз белә. Кайдадыр очрашканнар, кем турындадыр ишеткәннәре бар. Күргәзмәне оештыручылар Әлмәтнең мәдәни тормышы белән, аның геройлары һәм аларның яңа әсәрләре аша танышырга чакыра. Һәр автор үз хезмәтенең тарихы һәм үзе турында үзе сөйли. Это полимерная глина, то есть это глина с отдушками, глина японского производства «Ладол». Нина Эльминахметова балчыктан сыннар ясый. Бөтен Россия һәм якын тирә илләрдә узган күргәзмәләрдә актив катнаша. Бу елдан ул Әлмәттәге ачык остаханәләр резиденты. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән эше «Возвращение к истокам», асылга кайту дип атала. Кемдер анарда нәсер гомер агачын күрә, кемдер риваятләрне укый. Кайберәүләр өчен аеруча ләззәт бирә торган иҗат чыганагы. Это древо вселенной, древо жизни. Бу галәм тормыш агачы, елан гасырлар аша туплап алып килгән белем тәҗрибә. Бусы Сакура. Бу проект өчен шагыйрә Татьяна Иванова тарафыннан хәтта слоганда язылды. Проекта написан слог прекрасной поэтессы Ивановой Татьяны. Күргәзмә Югары нефть мәктәбендә 28 гыйнварга кадәр эшли. Рәдифә Нигъманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда шәһәр һәм район халкы һәм кунаклар өчен Кыш бабай резиденциясе ачылды. Әлеге күркәм чара Татнефть хәйрия фонды проекты нигезендә инде 4нче елын оештырыла. Декабрь ахыры үзенең иң кыска көннәре, иң озын төннәре белән генә түгел, бәлки Азнакай шәһәрендә Кыш бабай резиденциясе ачылу белән дә үзенчәлекле булып истә калачак. Әлеге күңел ачу урыны шәһәрнең нефтьчеләр урамында музей янәшәсендә урын алган. Бәйрәмгә мәктәп укучылары, район җитәкчелеге, ветераннар, шәһәр халкы җыйналды. Алар әкият геройлары белән әйлән-бәйлән уйнап күңел ачтылар. Катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләп, халык өчен яңа мөмкинлекләр тудыруда ярдәм күрсәткән оешма җитәкчеләренә рәхмәтен җиткерде. Безнең шәһәребезне матурлаган өчен иң беренче чиратта үзебезнең нефтьчеләргә рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез сибез килә. Шулай ук барлык җитәкчеләргә, барлык Азнакайлыларга, шулай бит Кыш бабай. Менә бик зур рәхмәт барысына да үзебезнең Азнакай муниципаль районының социаль-экономик үсешенә олы өлеш керткәннәре өчен.
Бәйрәм кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы янында булып шигырьләр сөйләделәр, яңа елга теләкләрен җиткерделәр. Лиловый, золотой, багряный, веселый пес стоит от светлого поляны. Молодцы, девочки. Творческий подход. Резиденция азнакайлылар өчен 8 гыйнварга кадәр көн сайын 15 сәгатьтән 21 сәгатькә кадәр эшләячәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел алдыннан һәр балалар бакчасы бер мизгелгә матур, тылсымлы, мөгъҗизалы дөньяга әйләнә. Бәйрәмчә әкияти атмосфераны оештыруга мәктәпкәчә учреждениянең барлык педагоглары да җәлеп ителә. Бүген Түбән Мактама бистәсендә урнашкан 63-нче катнаш төрдәге баланың балалар бакчасы тәрбияләнүчеләре өчен дә тамаша булды. Балалар янына кунакка убырлы карчык һәм аның оныгы килде. Алар кырган сихерле тузакларны балалар ярдәмендә Кыш бабай тиз шиште һәм барлык каршылыклар үтте. Кызлар һәм малайлар Кыш бабайга шигырьләр сөйләде. Җырлар һәм биюләр башкардылар. Балалар гына түгел, кунакка килгән өлкәннәр дә уңай хис кичерешләр һәм күтәренке кәеф белән калды. Тәрбиячеләр үз чиратында яңа елга иң яхшы бүләк балаларның һәм рәхмәтле ата-аналарның бәхетле күзләрен күрү дип билгеләп үтте. Бүгенге шулар иде. Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.